Авыл дип җыртсалар да ул шул бер кечкенә шәһәр инде, шәһәр эчендә шәһәр дип җырталар аны. Без бит шул ике зур вузга ярдәм итәбез инде монда. Без монда булабыз, монда яшибез, студентлар белән бергә яшибез. Шуңа күрә аның авыр яклары да була, күңелле яклары да була. Без бит шул бергә яшәгәч, бергә бәйрәмнәр уздыргач, аның бөтен яклары да була инде.